Dostlar, için benim keyfim şunday yaxşı. Çünkü biz bugün uyumaq tapşırığının birinci sezonunun jеңүүчеләрен biləcəkбез. Әмінә әлігі шушы күнгә қадар bizning нинди командалар жеңеп килделәр икән. Әйдәгез аларны үзебез янына чакырыйк. Балалар, килегез монда. Менә алар чын-чынлап әлігі uyumaq tapşırığының ничә командаға каршы көрәшкән безнең егетләребез, кызларыбыз. Сез шундай әфәриннәр, бирегез әле 5-не. Алар бит монда менә беренче тапкыр гына катнашмыйлар. Алар инде күпме тапкыр катнаштылар, күпме командаларны җиңделәр, нинди генә уеннарда уйнамадылар. Нинди генә кызыклы хәлләргә дә очрамадылар әлеге безнең егетләребез, кызларыбыз. Кемнәр соң алар? Сезнең команда исеме? Шаян балалар! Нәкъ шулай, ә сезнеке? Җылан! Әлеге ике команданың исемен истә калдырыгыз. Чөнки алар безнең тарихка инде кереп калганнар. Ләкин бер генә бүген команда уймак тапшыруының җиңүчесе булачак һәм без аны ачыкларга телибез. Телибезме? Әйе, әйдәгез, киттек алга, беренче тур. Беренче турга килеп тә җиттек дисәк була. Карагыз әле, сездән сорыйсым килә. Сез спортны яратасызмы? Әйе. Бүтүнегез дә яратамы? Әйе. Спорт ул сезнең өчен нәрсә? Сездән сорыйк башта. Йөрергә, уйнарга, Сикерергә. Спорт ул безнең өчен тормыш шикелле. Спорт сезнең өчен нәрсә? Хобби. Хобби. Әйдәгез, хәзер командагыздан бер кешене сайлап алыгыз әле. Ләкин җитди итеп сайлагыз, чөнки инде безнең бу соңгы нәтиҗә ясаучы тапшырыгыбыз. Булда кемне сайладыгыз? Ранельна. Гаранельна. Ул бик шаян, ул йөгерергә ярата. Димәк, инде сез күрдегез безнең хәзер йөгерергә кирәк булганны. Безнең туплар бар андай. Шуңа Ранель бу Тупны ярата. биремне үтәп чыгар дип уйлыйсыз инде. Әйе. Чөнки хәзер сезнең нәтиҗә ясаучы уеныгыз. Әле безнең алда әлбәттә 2 уен бар, ләкин инде сезнең бу нәтиҗә ясый торган сезгә җиңәргә кирәк. Иң мөһиме җиңәргә. Сезнең командадан Рөстәм. Рөстәм. Син җиңәргә әзерме, Рөстәм? Әйе. Сезгә кирәк булачак обручны алырга, бер тупны алырга. Тупны сез мәшәтеп йөртә. Сез аны булай суга алмыйсыз. Ә менә шулай матур иттереп кенә йөртергә тиеш булачаксыз. Менә шулай иттереп әйләндереп йөрергә тиеш булачаксыз. Тупны сез булай итеп тә бармыйсыз, менә булай иттереп, җирдән сүрәп кенә бара аласыз. Өскә күтәрелә, җиргә куясыз. Әгәр дә менә булай күтәрәсез икән, мин сезгә 5 секунд вакыт өстәячәкмен. Аңлашылдымы? Сез хәзер безнең башта бер тупны икенче якка чыгарып куясыз, аннары инде икенче туп янына йөгереп киләсез һәм аны да нәкъ шулай икенче якка чыгарып куясыз. Әлбәттә, уеныбыз вакытка булачак. Әйдә, Рөстәм, кил монда. Обручны кулыңа ал. Аркаң белән бас. Әйе, менә шулай итеп тупларга карамый торабыз. 1. Әзерләнеп басты. 1. Өскә карыйбыз. Аска карыйбыз. 2. Уңга карыйбыз. Сулга карыйбыз. 3, киттек. Әйдә, Рөстәм. Әфәрин, әйдә. Син булдырасың, әйе? Рөстәм, әйдә. Әүдия, сиңа көч бирәләр. Әйдә, Рөстәм. Булды, вакытны туктаттым.
Шулай жетті генә атлап келе. 700 генә килгән, 7 генә булгаштан сиңа 7 генә итеп вакытны әйтәм, синең вакытың 57 секунд. 1 Өскә кара. Аска кара 2 Кырыйга кара. 3 киттек, әйдә. Ранел, әйдә. Әйдә, Ранел, әйдә. Тизрәк, Ранел. Тизрәк. Әйдә. Ранел. Әйдә. Тизрәк, Ранел, әйдә. Тизрәк. Әйдә инде. Ранел, тизрәк. Әйдә. Әйдә. Ранел, әйдә. Тизрәк, Ранел. Әйдә. Тизрәк, әйдә. Әйдә, тизрәк, Ранел. Әйдә. Әзгенә калды. Әйдә. Болды, вакытны туктатты. Куй әйдә каршабызны. Ранел. Күрдеңме, киләләр монда минем яныма бирегә. Күрдеңме, кызлар сиңа ничек итеп җан аттылар? Син ашадыңмы? Ләкин килеп җиткәчтен бер генә кәгел калгач, алар кисәк кенә туктап калдылар һәм инде куллары менә шулай иттеләрме? Шулай иттеләрме? Нигә алай эшләделәр дип уйлыйсың? Чөнки Әз генә безнең җиңелдең дип тә әйтмәс идем, син инде безнең бик әзгә берничә секундка гына соңра килдең. Безнең инде алдагы командабыз 57 секундта килсә, синең 1 минутта 4 секунд. Ләкин бер дә борчылма, сезнең командагыз әле бәлки 2нче яки 3нче турда җиңәр. Ә без инде моны бик тиздән тикшерәчәкбез. Алга киттек. Шимме сезгә туп? Ярый, әйдәгез, озаклап утырмый, карап тормый, торабыз да үзебезнең уеныбызны башлыйбыз 2нче тур. Хәзер сезгә үзегезнең командагыздан бер кешене сайлап алырга кирәк булачак. Әйдәгез, озакка сузмыйбыз, сайлап алыгыз. Кемне сайладыгыз? Альмира, сездән? Самат. Димәк, Альмира Саматтың нагыз. Без хәзер сезне әнә күрәсез мондагы сызыкларга. Шул сызыклар ягына җибәрәбез. Калган катнашучыларыбыз барысы да безнең әлеге шу мәйданчыкка керәчәк. Күрәсезме, шундый безнең шакмак, шуның эченә керәсез һәм дә инде уенны башлыйбыз. Мин әкебәкә дип юктагыз әле теге юлы кем башлады? Сез башладыгыз. Димәк, бу юлы мин сезгә бирәм һәм инде топ синдә булачак. Мә. 1 2 3 киттек. Анда әгәр дә кырыйга чыксагыз да мин сезне туктатачакмын. Чөнки әлеге сызыклар да безнең санала. Булды. Чыгайда, кил монда минем янга бирегә. Бер дә кайгырма. Минем яныма. Шулай торып. Ох. Мәйдан очында бер генә кеше калды дигәнем әйтергә дә өлгермәдем. Камил, кил монда. Килегез монда бирегә. Нишәп син бер үзең генә калдың әлеге мәйдан очында? Чөнки Самат Әфәрин. Самат Әфәрин ул сиңа туп ыргытмалы, аңлашылды. Альмира 1-5-не. Син шундай Әфәрин, менә безнең шундай тиз үзләренә карасаң да буйларыннан да күренәләр инде әз генә зурраклар, аларга каршы тора алдың, аларның инде берничәсен чыгарып та җибәрдең мәйданның кырыена, ләкин ани генә булса да безнең әлеге шаян балалар әлеге турда җиңелде. Ләкин без төшенкелеккә бирелмибез. Бирелмибезме?
Chunki narsa bor? Chunki bizning olda 3-chi tur bor. Ham biz 3-chi turda jinguvchi komandaning ismini bilashakmiz. Bizdan ayrilmaymiz. Biz olg'a tava ketdik. Biz hozir sizning bilan o'ynayashaqmiz. Oqqish keldi. O'ynaganingiz bormi? Bek yaxshi o'ynaganingiz bo'lsa, o'ynay boshlaymiz. 15 songa xatligini sanaytirga yaray. Kimning qo'lina tiya, shu chiqib bora, mening yonga kelib o'tira. Kimlardir shunga bizning aylana ishida qolishaq. Hazırmi? Aydagiz. Boshlaysiz sen. Yaraymi? Qarshi turmaydi. 1, 2, 3 ketdik. Oqqish. Keldi. Yumurqa. Soldi. Nishani. 4. 1 Bo'ldi. Kel mening yonga, Kamil mening yonga kelib o'tir. Keldi. Yumurqa. Nishani. 1. 2 Almira kel mening sol yog'imga kelib o'tir. Demak, bizni hozir Rustam boshlaydi birinchi bo'lib. Oqqish. Endi Nishani. 3 ga qadar sanayta olasan. 2 Kelayda o'tir. Og'irtimi qo'ling? Mana shulay ayttirib sug'aydi bizning Shayan bolalarimiz yaqin qara qayda. Yaqin qara keligiz. Hazırmisiz? Aydagiz. Kimga tiymiz? oqqish soldi Nishani. Nishani soldi. 1 Demak, bizning 2 gina qatnashuvchi qoldi. 2 yigitimiz Samat ham Ramnel. Aydagiz, kim birinchi boshlaydi? Kimga tegayindi so'nggi topqir? Demak, sen boshlaysan. Senga tiya yozg'andi qo'l. Ayda Samat boshla. Oqqish. Yumurqa. Soldi. Nishani. Nishani soldi. 2. Bo'ldi. Mana turibda bosdik. Üstünde ulanlarni qo'g'ib qo'ysaqda bular. Turib bosdik. O'rinlarga bosdik. Ham endi natija yasaymiz. Aliga 3-chi turga, aliga turda bizning turishdilar. Boshda jingillar, lekin ular jingdilar. Kimlar jingdilar? Shayan bolalar Yaxshilay bek Shayan aytib jingilari turida aytib ta'kidlar. Hozir biz bir necha sekunddan uymoq topshiruvining birinchi sezonining jinguvchilarini bilashakmiz. Bizdan ayrilmaymiz. Mana shu mening qo'limdagi kubokni bugun birgina komanda o'zining maktabini olib qaytib ketishak ham ulda bo'lsa 3-1 bilan jinggan komandalar biriga keligis hali. Boshdalarning butunisida shoqirlik menda. Mana ular kimlar bo'ldi bugungi topshiriqda? Shayan bolalar Kimlar bo'ldi bugungi topshiriqda? Shayan bolalar Ham Zeland. Bugungi bizning birinchi sezonning jinguvchilari ulda bo'lsa Zeland komandasi. Biz Shayan bolalar biz uymoqda endi bek ko'pdan qatnashamiz. Bizga bek uymoq ishi, chunki unda biz turli harakatlar yasaymiz. Biz ko'p turli o'yinlar o'ynadik. Bizga bo'ldi jingil. Menga bek o'shada tu bilan o'ynar. Menga uymoq bek o'shada. Biz bek ko'p komandalarni jingdik. Bizning bir martabada necha bo'ldi? Bu finalda jingildik. Lekin anga da qaramasdan biz shunday ko'p komandalarni o'tdik. Ularni jingdik ham bizga bek o'shadi. Biz sizning bilan sog'lashamiz. Sog'lig'ingiz. Men 2 topqir sukur tishkan jingdim ham boshqalar o'yinlarda. Men Kamil shekilli 2 topqir bir o'yinda qatnashgan edim. Men iyilib bir qiz bilan ham bir molay bilan sirnovatsiya etdim. 2 topqirda jingdim. Menga bek o'shadi chunki men do'stlarim bilan butun komandalarni jingdim. Ularga ko'rsatdim kimda eng kuchli, eng tez, eng motor. Nima Kamil? Biz birinchi sezonning jinguvchilari Zeland. Olg'a!